Безне иман һәм исламга һидаят кылган, безнең калебләребезне иман нуры белән нурландырып, безне ислам нигъмәте белән нигъмәтләндергән һәм үзенең хабибе, сөеклеләрнең сөеклесе, илчесе, расуле, пәйгамбәребез Мухаммед Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең өммәтеннән кылган һәм җомга көнен Башка атна көннәренә карата фазыйләтле өстен иткән Раббыбыз Аллаһга хамду саналарыбыз һәр күркәм мактаулы углауларыбыз булсын. Өммәтенә Аллаһ Тәгалә риза булган, хак, һидаят, бәхет, сәадәт юлларын яктырткан, барча әләмләргә рәхмәт булып җибәрелгән мәхәббәт һәм рәхмәт пәйгамбәре, сөеклеләрнең сөеклесе, хөрмәтлеләрнең хөрмәтлесе, Дөньяда, ахирәттә бәхетле, сәгадәтле булуыбызга сәбәпчебез, Кыямәт көнендә олы шафаат әһеле Расул Әкрам Мухаммед Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәзрәтләренә, аның әһле бәйтлары белән сахаба-и кирамнарына һәм Кыямәт көненә кадәр аларга һәрбер изгелектә ияргән бәндәләргә дә хәер дуа сәламләребез, иң изге теләкләребез ирешсен. Шаһадәт, гуаһлык, таныклык кылам Аллаһдан башка иләһ юк, ягъни Ибадәткә, коллык, бәндәчелеккә хаклы зат юк, мәгъбуд бил хак юк Аллаһдан башка. Ул бар, Ул бер, Аның шәрике, тиңдәше, юк. Һәм шәһадәт, гуаһлык, таныклык кылам, тәхкыйк, дөреслектә, Мухәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм ул Аллаһ Раббыбызның колы, бәндәсе, Расуле, пәйгамбәре икәнлегенә. Аңа янәдән дә Раббыбыз Аллаһның хәер-дуасы һәм сәламе булсын. И Аллаһның коллары! Әүвәлән, баштан үземне һәм сезне тәкъвалык белән васыять кылам. Ягъни васыятем тәкъва булырга. Аллаһ Тәгаләнең колы, сөекле пәйгамбәребезнең өммәте, Аллаһның дусты булып яшәргә. Аллаһга буйсынырга. Аллаһ Тәгаләгә тәкъва булыйк. Изгелек кылыйк, чөнки Аллаһы Тәгалә тәкъвалык һәм изгелек итүчеләр белән бергәдер. Һәм Китабы Коръән Газыймда әйтә, И иман китергән бәндәләр, Аллаһ Раббыгызга чын тәкъвалык кылу белән тәкъвалык кылыгыз һәм үлә күрмәгез, җан бирә күрмәгез мусульман булмыйча. Аллаһ Раббул Изза бу җир йөзендә үзенең дусты булып яшәргә насыйп итсен. Әгәр әҗәлләребез иреште икән, шунда мусульман булып, кальби сәлим белән, сәламәт калеб белән үзенең гүзәл кулы Мухаммад алейһиссәламнең лаеклы өммәте булып, каршына күркәм хәлдә рихләт кылуыбызны җөмләбезгә насыйп итсен. Дин мубинда булган азиз кардәшләрем, мәгълүм булганча, бүген безнең Сәййидул әйям, атна көннәрнең хуҗасы, мубарак җомга көнедер. Менә безнең яңа елыбыз башланды. Бүген безнең э, Мухаррам аебызның 4 көне. 10 сентябрьдә бәгъдә салатил мәгъриб ахшам намазыннан соң, кояш батканнан соң безнең яңа елыбыз керде. 1440 һиҗри ел. Аллаһ Раббул Иззә бу яңа сәна исламияне бөтен өммәтебезгә мубарак кылсын. Без бу вакыйга белән, бу көн белән кояш баткач бер ел белән саубуллаштык, альвида, альфирак дип әйттек һәм яңа елыбызны кабул иттек. Бу заман ул ничек әйтергә абстрактный бер төшенчә понятие түгел. Безнең бер өлешебез китте. Өмеребезнең, хаятыбызның бер өлеше китте. Ни өчен? Чөнки кыямәт көнендә адам баласы кабереннән кубарылгач, биш нәрсә хакында хисабын бирминчә, шул урыннан кузгалмас. Беренче хисап хаят, өмер хакында. Аллаһ Тәгалә тикмәгә генә Аср сүрәсендә аср белән ант итми. Әстәгыйзу билләһ, бисмиллаһир рахманир рахим, вәл аср. Аср белән ант итәмен. Асрның мәгънәсе заман, вакыт, төн, көн. Аллаһ Тәгалә шунарга игътибарыбызны җәлеп итә. Һәм менә безнең шул асрыбызның, умеребезнең, хаятыбызның бер өлеше китте. Бер ел ул айлардан, Атналардан, көннәрдән, төннәрдән, сәгатьләрдән, дакыйка, минута, мизгел, санияләрдән, секундлардан ибарәт. Ул үтте. Димәк, нәрсә? Тәфәккүр кылырга, уйла, уйларга, тукталырга кирәк. Бер өмерем, өмеремнең бер елы китте. Хаят тәкъвиме, календарь жизни була. Бер сахифәсе юк икән. Әҗәлгә якынайдым. Шул үткән ел эчендә нинди яхшылыклар эшләдем? Гаиләмә, туганнарыма, күршеләремә, яши торган шәһәремә, җөмһүриятемә, азиз ватаныма, өммәтемә, кешелек дөньясына минем нинди файдам тиде? Ә иманлы бәндә ул иҗтимаи файдалы инсан, общественно полезный, полезная личность, ягъни файдалы шәхсият булырга тиешле. Зарар итәргә тиешле түгел. Менә зәһәрле, агулы хашарат, бөҗәкләр кебек. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам шунарга ишарәт кылып әйтә, хайрун нас анфахум линнас. Кешеләр арасында иң хәерлесе, иң яхшысы кешеләргә файдасы күбрәк дигән. Ә безнең нинди файдабыз бар? Менә өммәтебезгә, без яши торган шәһәребезгә, без килә торган мәчетебезгә бер ел эчендә безнең нинди булса файдабыз тидеме? Бездә нинди булса эз каламы? Я без эзсез китәбез, безне оныталар. Ә үлгәч бит, үлгәннәрне яхшылык белән искә алырга, телгә алырга кирәк. Хәтерләргә кирәк, сагынырга кирәк, зикр кылырга. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәламның хадис шәрифе бу хикмәтне безгә бит ачыклый һәм әйтә: "Узкуру махасина маутакум ва куфу ан масавихим". Мәетләрегезнең, үлгәннәрегезнең яхшылыкларын исегезгә төшерегез, хәтерләгез, гөнаһларын сагынмагыз. Ярый гөнаһларыбызны сагынмаслар. Ә яхшылыгыбыз белән телгә алыр ди, искә төшерер ди, онытмас Оныткысыз гамәлләребез, эшләребез, хезмәтләребез бармы икән? Шулай ук безнең өмеребез үтә, бер елыбыз үтә. Бу ел эчендә нишләдек без? Кеше тиеш үз-үзеннән хисап сорарга. Умар ибн Хаттаб радыяллаһу анһу хәзрәтләре әтә хасабу кабла ан тухасибу. Үз-үзегездән хисап сорагыз, сездән хисап сораганчы. Аллаһ Тәгалә хисабын сорар. Хисап көне, кыямәт көне. Аллаһ хузурына килербез. Ә менә үз-үзебездән хисап сорыйк. Бу ел эчендә өммәтебезгә нинди файдабыз тиде? Өммәтебезнең каршында бар төрле мәсьәләләр, мөшкиллекләр, мәшәкатьләр. Аны хәл итәр өчен без бармагыбызны селкеттекме? Әкаллю калил азында. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә, "Мән ла яхтамбу би әмрил муслимина фәләйсә минһум." Кем мусульманнарның эшләре, мөшкиллекләре хакында кайгыртмый, ихтимам, забота, переживание, кайгырту татар телендә ике кәлимә бар, ихтимам да кайгырту, ул алардан түгел. Тот, кто не проявляет заботу о делах мусульман, он не из них. Шуның өчен уйлыйк, Аллаһ Тәгалә биргән 300 дән 365 бу һиҗри э, э, милади тәкъвим белән безнең елыбыз 10 көнгә кыскара. Шушы көннәр эчендә, төннәр эчендә без өммәтебезгә нишләдек? Ничек Умар ибн Хаттаб әйтә, син бүген Аллаһ ризалыгы өчен ни эшләдең? Тукталырга, уйларга, Үз-үзебездән хисап сорарга һәм үткән көннәребездән ибрәтләнеп, алга планнар төзергә кирәк. Максатлар куярга кирәк. Һәм шуларга ирешү юлларын уйларга кирәк, табарга кирәк бу ел эчендә. Һәм бу ел башы каян килде безнеке бит хиҗри тәкъвимебез. Тәкъвим татарча була календар, ул лисанул Коръән, араб теленнән килгән. Умар ибн Хаттаб радыяллаһу анһу вакытыннан 639 елны Умар ибн Хаттаб менә бу һиҗри тәкъвимне бөтен сахабалар белән кабул иттеләр. Төрле тәкъдимлар булды. Ибтида ноктасы, башлангыч ноктасы. Пәйгамбәребезнең валятеннәнме башлыйк? Пәйгамбәребез дөньяга килү вакыясы бөек. Я Нубуватыннан пәйгамбәрлеге качан башланды? Я Бәдр сугышыннан, я Охот сугышыннан. Бөтен шахабалар тупланып, истишара иттеләр, киңәштеләр һәм аларның бу күркәм гадәтләре бар иде. Һәр эшне киңәшеп, Фикер алышып, уйлап, нәтиҗәгә килә иделәр. Коръәндә Шура сүрәсе бар. Совет, консультация дигән киңәш. Ва амрухум шура байнахум. Аларның эшләре үзара киңәшү белән була иде. Менә төрле фикерләр, төрле тәкъдимнәр булдылар. Хәзрәти Али радыяллаһу анһу тарафыннан һиҗрәт Һиҗрәттән башлыйк ел хисабын. Ни өчен һиҗрәттән? Чөнки сөекле пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам һиҗрәт кылганнан соң мусульманнарның, өммәтебезнең хаятында, тормышында яңа бер тарих сәхнәсе, яңа бер сахифә ачылды. Хәтта бөтен кешелек дөньясы каршысында. Яңа бер тарих башланды, яңа бер заман ачылды, яңа бер кояш килде, килде. Шунардан сахабалар хисаплы иделәр. Чөнки һиҗрәтнең күп файдалы дәресләре бар. Һәм һиҗрәт пәйгамбәребезнең генә адәте түгел. Менә Коръән Кәримне алыйк, үткән бәйрәмебез Айдул Адха Корбан бәйрәмебездә без Ибрагим алейһиссәламнең сөннәтен ихя кылдык, тергездек, пәйгамбәребез аны яңадан да мәйданга куйды. Кала инни заһибун иля рабби сәяһдин. Ибраһим алейһиссәлам әйтте, мин Раббыма һиҗрәт кыламын. Канан җирләренә, Шам җирләренә. Ул мине һидаят кылучыдыр. Ул мине дөнья ахирәт мәксудларыма ирештерер. Ибраһим алейһиссәлам Бабил дигән мәмләкәттән древняя цивилизация, кадими мәдәният язудан чыкты. Кая һиҗрәт кылды? Фәлистин җирләренә, Канан җирендә. Менә Халил шәһәре бар бит, Ибрагим алейһиссәламнең яши торган шәһәре, кабер шәрифләре дә шунда. Шунда һиҗрәт кылды. Һәм Муса алейһиссәламне карыйк. Муса алейһиссәлам Мисырдан, Египеттан Синай ярым утравы, Синайский полуостров, Мәдьян җиренә һиҗрәт кылды. Җанын коткару сәбәбе һиҗрәте иде. Әлдә нубуватыннан, пәйгамбәрлегеннән иде элек. Әлдә пәйгамбәрлек Аллаһ Тәгалә вазифасын анарга йөкләмәде, ләкин һиҗрәт кылды. 10 ел шунда Шуайб алейһиссәлам пәйгамбәр иде, аның хузурында иде. Көтү көтте. Һәм бер кызы никахланды. Аиләне корды. Аиләне төзеде. Ә пәйгамбәребезнең һиҗрәте андый максатлар белән түгел. Һиҗрәттән элек 13 ел гомерен сөекле пәйгамбәребез Мәдинәдә пәйгамбәр булып яшәде. Шунда яңа бер нәселне тәрбияләде. Шунда Мәдинәдә 80-гә 80 тирәсендә Коръән аятләре индерелде. Иман хакында, әхлак хакында иде. Аннары пәйгамбәребез һиҗрәт кылып, яңа бер дәүләткә нигез ташын салды. Яңа бер җәмгыять барлыкка китерде. Һәм шуның мөһәндисе, инженеры булды. Һәм яңа бер дәүләтнең башлыгы булды. Бөтен кешелек дөньясына яңа бер мәдәният, ул була культура, цивилизация, Мәдинә сүзеннән кәлимәсенә тәкъдим итте. Сөекле пәйгамбәребезнең килүе бу шәһәргә бәрәкәт китерде. Аллаһ Раббул Иззәтә ва лакад кана лакум фи расулиллаһи усватун хасана. Дөреслектә сезнең өчен Аллаһның Расуле Мухаммад алейһиссәламдә бар күркәм, матур, гүзәл, үрнәк, күчергеч, нәмунә, пример, эталон. Сөекле пәйгамбәребез гүзәл нәмунә иде. Шул шәһәргә бәрәкәт китерде. Аның китүе, килүе мусульманнар өчен бәйрәм иде. Аны көтә иделәр. Һәм качан ул килде, Һиҗрәт кылгач, кем белән һиҗрәт кылды? Абу Бакр радыяллаһу анһу белән бергә. Өч көн Саур тавында алар яшәделәр. Ни үтерергә теләделәр пәйгамбәребезне. Дару Надва бер парламентлары бар, менә Америкада бар бит парламент. Менә парламентлары кебек бар иде Дару Надва. Шунда Мәккә мөшрикләре туплана иделәр һәм нинди карарга килделәр? Ислам дәгъватын бетерер өчен, туктатыр өчен Мухаммад ибн Абдуллаһны үтерергә кирәк. Бөтен кабиләләрдән яшьләрне туплап, алар кулларына кем кылыч, кем сөңге алып, пәйгамбәребез пәйгамбәрне үтерәләр дә, менә дия кан дәвасы бөтен кабиләләргә тарала һәм пәйгамбәребезнең кабиләсе дияне ала шугышырга көченнән килмәс дип. Ләкин Аллаһ Раббыбыз пәйгамбәребезне саклый. Сөекле пәйгамбәребез китә. Туган шәһәреннән. Туган шәһәр бит, ватан. Пәйгамбәребез әйтә, китмәс идем. Монда хуббул ватан, ватанның мәхәббәте пәйгамбәребез Мәккәне бик сөя иде. Чөнки шунда туды, шунда анарга пәйгамбәрлек килде. Шунда пәйгамбәребез өйләнде. Шунда аның туганнары, кардәшләре бар иде. Айры, ай, ай, аерылу авыр иде, ләкин мәҗбүр булды аерылырга. Һәм дә өч көн Саур тавында яшәделәр. Мәккә мөшрикләре чыктылар һәм пәйгамбәр Мухаммад алейһиссәламне һәм аның иң якын дусты Абу Бакрны Ас-Сиддик радияллаһу анһуны үтерер, үтерергә. Кем үтерде, 100 дәвә бирәләр, 100 дөя бирәләр. Шундый мукаффат такое вознаграждение. Пәйгамбәребез өч көн шушы Саур исемле мәгарада, тау кывышы пещерада яшәде. Мөшрикләр эзли иделәр. Абу Бакр радияллаһу анһу бик кайгырта иде. Пәйгамбәребез тынычланып, аның аякларына башын куеп йокыга китә. Абу Бакр бик кайгырта. Күрдем әтә мөшрикләрнең аякларын. Кайгырта башладым өммәтебез өчен, пәйгамбәребез өчен, динебез өчен. Ләкин пәйгамбәребез качан уянгач, Абу Бакрны шул хәлдә күргәч, шундый сүзләрне әйтә. Ла тахзан, инналлаһа ма'на. Көймә, кайгыртма, куркма, хәсрәтләмә, дөреслектә Аллаһ Тәгалә безнең беләндер. Пәйгамбәребезнең бу сүзе ни гүзәл. Абу Бәкрне бу тынычландырды. Шундый авыр вакытта Ярый, пәйгамбәребез шулай әйтте. Аллаһ Тәгалә сезнең белән, ә без кем белән? Бервакыт бер җеназада бер кеше, бер алим, бер шейх әйтә, Менә мәет шул хакын, шул хакта хисап бирер, шул хакта хисап бирер, малы хакында хисап бирер, теге нәрсә хакында хисап бирер. И бер Хак Тәгаләнең дусты әйтә, Шейх, әйе, син иң мөһим нәрсәне оныттың. Аллаһ Тәгалә әйтер, Мин сезнең белән булганда, мин сезнең белән булганда, ә сез кем белән булдыгыз? Сез кем белән булдыгыз? Менә бу сорауга җавапны кайтарыйк, газиз кардәшләр. Менә сөекле пәйгамбәребез шушы Мәккәдән Мәдинәгә килгәч, бөтен мөселманнарга без ничек әйттек, бәйрәм булды. Һәм алар нинди сүзләр белән? Җа'а Расулаллаһ, җа'а Нәбиюллаһ, Аллаһның Расуле килде, Аллаһның пәйгамбәре килде. Һәм бөтен Мәккә шәһәре пәйгамбәребезне шундый үзләренә махсус булган көйләр белән зиннәтләнгән шиарлар, безнеңчә әйткәндә, мөнәҗәтләр, иләһия, иләһиләр, нәшидләр укыдылар. Һәм әйттеләр, Тала'ал бәдру аләйнә мин сәниятил вада'ь, вәҗәбә шукру аләйнә ма да'а лилләһи да'ь, әйюһәл мәбгусу фина, җи'тә бил әмри мута'ь, җи'тә шәррәфтәл мәдинә, мәрхәбән йа хайра да'ь. Мәрхәбән йа хайра да. Бу ни сәбәпле? Бу мәхәббәт сәбәпле. Сөекле пәйгамбәребезне ярата иделәр, сөя иделәр. Кем дә ничек әйтергә не репетировал, алдан әзерләнмәде. Аллаһ Тәгалә шундый илһам бирде. Ул заманда ул заманада яшәгән ислам әһеленә. Алар шушы мөбарәк көйләр белән пәйгамбәребезне каршы алдылар. Бу шигырь. Димәк, пәйгамбәребез әгәр дә бу сүзләре Аллаһның китабына, пәйгамбәребез галәйһиссәламнең сөннәтенә каршы килсә, тыяр иде. Аны тәкърир кылды, кабул итте. Һәм бу пәйгамбәребезнең сөннәте, пәйгамбәребезгә багышланган шигырьләр, мөнәҗәтләрне уку, ул пәйгамбәребез галәйһиссәламнең сөннәте. Һәм минбар төзегән иде пәйгамбәребез, шаиру Нәбиуллаһ Хасан ибн Сабиткә. Ул пәйгамбәребезгә багышланган, динебезгә багышланган касидаларны укый иде һәм пәйгамбәребез әйтте аның хакында, имам Бухарида бу хадис, Аллаһ Раббул Иззә Рухул Кудус Җәбраил белән аны куәтләндерә, тәкъвия кыла. Менә шулай каршы алдылар. Бөтенесе кунак итмәкче булдылар сөекле пәйгамбәребезне. Дөясеннән тезгененә ябыша иделәр. Безгә кунак булыгыз, я Аллаһның Расуле. Пәйгамбәребез бер кешенең дә күңелен калдырырга теләмәде. Менә аның хикмәтле мөнәсәбәтен карыйк. Даһа, калдырыгыз аны. Ул Аллаһ Тәгалә тарафыннан мәэмур, әмер ителгән дөя. Кая инәр, кая тукталыр, шунда инәрбез, шунда кунарбыз. Кемнең башына дәүләт кошы инде соң, бәхет кошы? Кемнең мөбарәк йортын пәйгамбәребез шәрәфләндерде, хөрмәтләндерде? Абу Абу Аюб әл-Ансариның йорты каршында тукталды, сөекле пәйгамбәребез шунда җиде ай яшәде. Һәм дә пәйгамбәребез бу шәһәргә килгәч, Нәрсәдән башлады? Сөекле пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам бу шәһәргә килгәч, бу шәһәргә нур китерде. Һәм дә бер мәгънәви, матди файдалар тәкъдим итте. Иң беренче нәрсәдән башланды? Сөекле пәйгамбәребез мәсҗид төзеде. Аллаһ Раббул Иззәтә, Мән бәнә лилләһи мәсҗидән бәнәллаһу ләһу бәйтән фил җәннә. Кем Аллаһ ризалыгы өчен мәсҗид төзесә, Аллаһ Тәгалә ул кешегә җәннәттә аерым бер йорт төзиячәк. Сөекле пәйгамбәребез һәм мәсҗид төзеде, һәм мәсҗид төзелешендә шәхсән үзе катнашты. Менә беренче мәсҗид булды Мәдинәдә. Аның белән генә чикләнмәде, сөекле пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам вакытында тагын мәсҗидләр төзелде. Бу нәрсәне күрсәтә? Мәсҗиднең әһәмиятен. Без бит аерым мөмкин укырга намазларны. Юк, пәйгамбәребез алейһиссалам мәсҗид төзеде һәм Аллаһның әмере белән шул мәсҗидкә җамаат туплана башлады. Биш вакыт намазны, җомга намазларын укый башладылар. Сәбәбе ни, нинди? Өммәт берләшсен, өммәт арасында дуслык, кардәшлек булсын. Туганлыклары, мөселман кардәшлекләре яңырсын, чөнки ул мәхәббәт, кардәшлек искерә, аны һәрвакыт яңыртырга кирәк. Кайгылары да, шатлыклары бер булсын. Һәм пәйгамбәребез мәсҗидне төзеде. Чөнки бар иҗтимаи тәрбия, общественное воспитание. Кеше җамаатка килә икән, намазга килә, иҗтимаи тәрбия алырга тиеш. Әгәр дә иҗтимаи тәрбия алмаса, ул мәсҗидкә килүнең нинди файдасы икән ул кешегә бар? Нинди өлеш ала? Я өлешсез мәхрүм китә. Шуның өчен мәсҗидкә керү әдәбе бар. Мәсҗидтә мөселман кардәшләрең белән аралашу әдәбе бар. Мәсәлән, җомга көнне кеше керде икән, имам минбар өстендә. Ике рәкәгать намаз кебек хутбабыз. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам әйтә, "Иза дахала ахадукумул мәсҗид вал имаму алал минбари, фәла салата ва ла калама хатта яфрагал имам." Сезнең берәүгез һәркайчан намазга керде икән мәсҗидкә, шул вакытта имам минбар өстендә, ул кеше намаз да укымасын, бер сүз сөйләмәсен, имам минбардан бушаганга кадәр. Менә хәзер бу сүзне әйткәндә бер кеше баскан да кая намаз укый. Умар ибн Хаттаб радыяллаһу анһу минбарга басканда бөтен сахабалар намаздан туктала иде. Чөнки хутбаны тыңлау ваҗиб. Хутба тыңлау ваҗиб. Хутба ул намазыбызның ике рәкәгате кебек. Дүрт рәкәгать укымыз, ике рәкәгать укыбыз, җомга намазын ике рәкәгать басабыз. Ягъни җамаат белән бергә яшәү мәдәнияте бар. Ислам бит ул ялгызлык дине түгел. Кеше дөньяга килә, аның ата-анасы була, шул гаиләдә ир-кыз туган кардәшләре була, күршеләре, туганнары була. Алар белән ничек яшәргә? Ә мәсҗедтә кеше әдәпкә өйрәнмәсә, Аллаһның йортында, кая без әдәпкә өйрәнербез? Шуның өчен мәсҗед ул мөбарәк урын. Әхәббул билад, Аллаһга иң сөекле урыннар җир йөзендә мәсҗед. Күктән фирештәләр бу мәсҗедләргә без ничек йолдызларга караңгы төннәрдә карыбыз, күк йөзен зиннәтлиләр, матурайталар, бизиләр. Шулай ук фирештәләр дә карап торалар бу мәсҗедкә. Пәйгамбәребез дә мәсҗедне төзеде. Чөнки мәсҗедтә нур, мәсҗедтә бәрәкәт, мәсҗедтә бергәлектә киңәшеп, өммәтебез каршында мөшкиллекләрне, мәшәкатьләрне хәл итү урынысы. Сахабалар киңәшә иделәр, бер-берсенә нәсыйхәт бирә иделәр. Бервакыт пәйгамбәребез мәсҗедкә керде дә күрә, сахабалар төрле почмакта аерым-аерым утыралар. Тәнбиһ кылды, замечание сделал. Бергә булырга кирәк. Мәсҗид безне берләштерергә тиеш. Без бит өммәт. Мухәммәд алейһиссәламнең өммәте. Мәсҗиднең бу тәрбияви вазифасы, аның күп тәрбияви вазифалары бар, ләкин бу юнәлешне, юнәлеш безнеке какшады, зәгыйфьләнде, як зәгыйфьләнде, аны, димәк, нәрсә кирәк бу һиҗрәттән дәрес кирәк яңартырга, төзәтергә. Һәм дә пәйгамбәребезнең икенче адымы, пәйгамбәребез Асхабу Суффа өчен бер мәдрәсә, Асхабу Суф исемле бер мәдрәсә ачты. Гыйлемнең әһәмияте, Коръәннең иң беренче иңдерелгән аяте Икра, укы сүзе белән башланды. Нун вәл каләми вә ма ястурун каләм белән Аллаһ Тәгалә ант итә. Һәм сөекле пәйгамбәребез әйтә, Таләбул илми фәридатун аля кулли муслимин, Гыйлемне таләп итү, өйрәнү һәрбер мөселман иренә дә, хатынына да фарыз. Беренче мәсҗид янында Асхабул Суффа мәдрәсәсен барлыкка китерде. 70 кешегә кадәр анда туплана иделәр. Һәм өйрәтә иде, һәм тәрбия итә. Димәк, мәдрәсәнең белем бирү генә вазыйфасы түгел. Ни өчен? Белем алу гына түгел, тәрбия. Пәйгамбәребез тәрбия итә иде. Һәм шушы муаллимнар, остазлар үзләренең сөекле пәйгамбәребездән алган тәрбияләрен һәм гыйлемнәрен бөтен өммәтебезгә тапшырдылар. Җир йөзенә киттеләр. Шул арасы, шулар арасында Абу Һурайра радыяллаһу анһу, биш иң күп хадис шәрифне риваять иткән сахаба. Ул да асхабу суффадан иде. Пәйгамбәребез вакытында Мәдинәдә, азиз кардәшләрем, тугыз мәктәп, тугыз мәдрәсә барлыкка килде. Пәйгамбәребез дәүләт башлыгы буларак, өммәтебезнең башлыгы буларак, Аллаһның Расуле буларак, шул нәрсәгә игътибар кыла иде. Һәм пәйгамбәребез нишләде? Муахад кылды, ягъни кардәш кылды. Муһаҗирләр килделәр Мәккәдән Мәдинәгә һәм Мәдинәдә аларны кабул иткән мөселманнарның исемнәре ансарлар. Шуларны туганлаштырды, кардәш кылды. Бер муһаҗир бер ансарны үзенә туган кардәш алды. Һәм ухува бар, кардәшлек, туганлык, аның әдәбе, аның хаклары бар. Һәм пәйгамбәребез нишләде? Җир йөзендә иң беренче Дустур әмәл конституция дигән. Җир йөзендә дәүләтләрдә юк иде общественный договор дигән. Юк иде. Пәйгамбәребез җир йөзендә беренче конституцияне бөтен кешелек дөньясына тәкъдим итте. 52 маддәдән гыйбарәт, 52 статьи в этой конституции иде. Ул иде общественный договор. Ни өчен? Чөнки яши иделәр мөселманнар, Гарәпләр, ислам динен кабул иткән гарәпләр, ислам динен кабул итмәгән гарәпләр, мөшрикләр дә бар иде. Һәм дә башка дин әһелләре, Бәну Курайда, Бәну Надыйр, Бәну Кайнука исемле яһүдиләрнең кабиләләре. Алар арасында нинди мөнәсәбәт, взаимоотношения, ничек төзергә, ничек яшәргә, Искусство сосуществования, мәһарату тааюш дигән арабча. Пәйгамбәребез шул нәрсәне дә барлыкка китерде. Менә это Конституция хәзер ЮНЕСКО исемле оешма, ООН, Берләшкән Милләтләр каршысында аларның саклау астында, под защитой. Менә хәзер бар илләр конституциясез. Мәсәлән, Израильдә бүгенге көнгә кадәр конституцияләре юк. Ә пәйгамбәребезнең конституциясе бар. Димәк, конституция ул, ягъни дәүләтне көчле кыла торган нәрсә. Конституция булмаса, дәүләтнең нинди киләчәге булсын? Менә шуның өчен безнең дә, Аллага шөкер, карый торган үрнәгебез бик бөек, сөекле пәйгамбәребез. Һәм дә пәйгамбәребез нәрсәдән башлады тагын? Пәйгамбәребез шәһәрне сафландыру хезмәтенә кереште. Ислам дине ул пакьлык дине. Иң беренче кешенең калебе пакь булырга тиешле, тәзкиятун нәфс. Аннары тәнне дә пакьлау бар. Истинҗа, госел, тәһарәт бар. Иртәсен кеше уянды икән, кулларын өч тапкыр юарга тиеш суда, бер савытка кулын тыккынчы. Аннары бәдрәфханәдән чыга икән, кулларын паклый, сабын дигән бар. Аннары, азиз кардәшләрем, яши торган йортларыбыз, сөекле пәйгамбәребез дә, Лә тәтәшәббәһү бил-яһүд, сахабаларга, яһүдиләргә охшамагыз, йортларыгызның каршыларын ару, пакь хәлендә тотыгыз. Ни өчен? Чөнки яһүдиләр Мәдинәдә бик пычрак яши иделәр. Пәйгамбәребез мисал итеп аларны китерә иде. Ягъни мөселман кешенең яши торган йорты пакь булырга тиеш. Пәйгамбәребез һәм йортларны да, һәм Мәдинә сахабаларының риваятьләре буенча бик күп анда чүп, очень много мусора иде. Сөекле пәйгамбәребез бу шәһәрне пакьлады, арлатты. Пакь сүзе бар бездә. Чистый город, чиста шәһәр яза, ул татар кәлимәсе түгел. Элгеге китапларда пакь дигән сүз бар. Пәйгамбәребез пакьлады бу шәһәрне. Бу шәһәр пакь, ару булды. Һәм дә, азиз кардәшләрем, нәрсәгә кереште сөекле пәйгамбәребез, аннары су белән халыкны тәэмин итте, городская система водоснабжения. Әйе, суы шулкадәр Пычрак иде, Аиша анабыз әйтә, Эх, какая противная вода, ди, чиркәнеч. Сөекле пәйгамбәребез шәһәрнең һәр урында коелар казыды. Коелар казыды. Һәм бу халыкны су белән тәэмин итте, бөтен халыкны. Бөтен шәһәр халкы файдалана иде, мөселманы да, гайре муслим, мөселманнан башкасы да. Һәм дә пәйгамбәребез нәрсә? Мәзраа, авыл хуҗалыгы була ул. Земледелие, садоводство дигән. Менә бу җирләр бушамасын, мәет хәлендә тормасын, кем җирне эшкәртә икән, сукалый икән, чәчә икән, анарга хуҗа булсын, дип, пәйгамбәребез шуны игълан итте. Шуның белән җирләр терелде, бакчалар барлыкка килде. Мә мин муслимин ягрису гарсан ау язрау заран фәякулю минһу тайрун ау инсанун ау бәһимәтун илля кәнә ләһу бихи садака. Имам Муслимның риваятендә бу хәдис шәриф. Сөекле пәйгамбәребез дә бер мөселман кеше я бер агач утыртса, я бер үсемлек чәчсә, ул агачның җимешләреннән, я үсемлекнең орлыкларыннан якулю минһу тайрун, я кош ашаса, Әү инсанун, я кеше, әү бәһимәтун, нинди булса хайван, илля кәнә ләһү бихи садака, ул кешегә садака булыр. Шуның өчен Мәдинә яшәрде, агачлар, бакчалар барлыкка килде. Һәм халык ризык белән тәэминат, то есть продовольственную программу пәйгамбәребез исполнил. Менә хәзер, менә бездә бит, без до этого хәер бирмим, 75 процентов Россия Федерациясе покупала продовольствие за границей. Бу нормально булды. Менә без 20 миллион мусульман, әлхәмдүлилләһ, Россиядә яшибез. Шул җөмләдән безнең милләтебез 7 миллион яши. Без үзебез тиеш. Авылларыбыз бит 4 меңнән артык авылыбыз бар. 4300 артык авылыбыз бар. Шул авылларда әле карый ничә процент җирләр тере я мәет хәлендә. Тере дигән обрабатывается, мәет хәлендә заброшенный поля. Монарга әһәмият бирергә тиеш. Әгәр дә Алла сакласа, капласалар, туктатсалар ризыкны безгә тапшырудан, хәлебез яхшы булмас һәм үзең үстергән, үзең чәчкән, үзеңнән соң калган агач, ул бит садака җари, үзебез үлсәк тә, күпме хайваннар ашый, кошлар ашый бу җимешләре, кешеләр ашый, безгә садака савабы языла. Һәм тагы нәрсә, пәйгамбәребез фәкыйрьлекне бетерде. Не с богатыми надо бороться, 1937 нче елда инкыйлаб булды. Революция дип әйтәләр, Великая Октябрьская социалистическая татарча инкыйлаб, арабча саура шуюия, демократлар, правые ничек әйтәләр, либераллар әйтәләр, большевистский переворот. Менә анда нәрсә белән боролись? Боролись с богатыми людьми. Не с богатыми, а с бедностью надо бороться. Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам нишләде? Ягъни мохтаҗлар булмасын. Мәдинәдә зәкят фарыз булды. Һәм сахабалардан сахабалар зәкяттан тыш садаканы да бирә иде. Безнең милләтебез ки, һәр җума көн садака бирә иделәр. Мескен фәкыйрьләргә садака бирә иделәр. Җуманы бер күркәм гадәте иде. Мәчеттән тыш мескен фәкыйрьләргә. Чөнки пәйгамбәребез карый иде. Мескеннәр, фәкыйрьләр булмасын. Чөнки мескен, заифләр хакында Аллаһ Тәгалә динебезгә ярдәм итә. Иннәмә янсуруллаһу һаза дин би даифихим, би дәгъватихим ва ихласихим ва салатихим. Аллаһ Тәгалә бу дингә, бу өммәткә зәгыйфьләре хакында ярдәмен бирә, булыша, куәтләндерә, аларның дуалары, ихласлары, намазлары хакында. Шуның өчен пәйгамбәребез фәкыйрьлекне бетерергә тырыша иде. Садака, зәкят, фитра садакасы, корбан мәсәлән. Беләсезме, Африкада нинди бер случай булды, бер вакыйга булды. Азиз Махмуд Худай исемле вакф 1986 елны барлыкка килде. Африкада сыерлар бугазладылар, чалдылар корбанга һәм тараттылар. Һәм шунда бер христиан хатын-кыз килде. Буркина Фасода бу хәл иде. Мин ата христиан. Менә миңа корбан итен ярыймы? Менә шул корбан хезмәтләренең өстендә булган кешеләр әйттеләр, Апа, син дә бит Аллаһның бәндәсе, ник ярамый, син дә ал. Ул анарга да бер корбандан бер өлеш бирә. Ул хатын-кыз борыла да килеп, мәчетнең диварларын, дивар татарча була стена, начинает целовать стену мечети. Анардан сорыйлар, Ник сез шулай эшлисез? Мин әтә Аллаһның рәхмәтен шунда таптым. Вот здесь я нашла милость Аллаха. Шуның өчен мескен фәкыйрьләргә хезмәт итү, сәйдул кауми хадимухум. Халыкның сәйде хуҗасы шул халыкка хезмәт итүчедер. Без тиеш бу халыкның хезмәтчеләре булырга. Сөекле пәйгамбәребез хезмәт итә, без дә хезмәт итик. Мескен, фәкыйрьләр, күршеләребезне карыйк, без күршеләребезне дә белмибез. Күршеләребез арасында бәлки мескен, фәкыйрь бар. Шу пәйгамбәребез бит шәһәрне шулай карый иде. Мәдинәдә шулай бит Мәдинә кылды, шулай нурландырды. Һәм пәйгамбәребез нәрсә эшләде? Ягъни иминлек, тынычлык, безопасность, закон. Мәдинәдә караклык иде, воровство. Мәдинәдә иде мухараба, рэкет, разбой, талау. Мәдинәдә төрле җинаятьләр бар иде, большие преступления. Һәм пәйгамбәребез судебную систему вел һәм шуның белән җинаятьне бетерде дә Мәдинә тынычлык, иминлек, татулык оясына, мәркәзенә, чишмәсенә әйләнде. Һәм димәк нәрсә? Һиҗрәт безне нәрсә нәрсәгә өйрәтә? Һиҗрәт безне өйрәтә. Нинди генә җиргә килсәк, без ул җирләрне тиеш үзгәртергә. Ул җиргә бәрәкәт, нур, мәхәббәт китерергә. Ул җирне һәм матди, һәм әхлак, һәм рух тарафыннан, һәм мәдәният тарафыннан, һәм әдәп һәм тарафыннан гүзәлләштерергә. Һиҗрәт, газиз кардәшләрем, безне шуларга өйрәтергә тиеш. Без шушы заманада яшәгән 1440 нчы елга ирешкән мөселманнарны шунда шунарга өйрәтте. Һәм бу аебыз Мухаррам ае, газиз кардәшләрем, Аллаһның ае. Пәйгамбәребез әйтә, Шәһр, Шәһруллаһи Мухаррам, Аллаһның ае Мухаррам, әфдалүс сыям бәгъдә Рамазан, Рамазаннан соң иң саваплы руза шул айда. Һәм бу айда Ашура көнебез бар. Ашура көне Рамазанның унынчы көне. Тугызында, унында, я унында, унберендә руза тотсак, юкәффиру сәнәтә мадый, үткән елның гөнаһларына кәффарәт булыр. Иншалла, шуны да сезнең исебезгә төшерәбез. Аллаһ Тәгалә бу елны мөбарәк итсен, яңа гыйлем, мәгърифәт бирсен. Шушы сөекле пәйгамбәребезнең һиҗрәтеннән гыйбрәтләр, дәресләр алып, хаятыбызга кертәргә, тормышыбызга сеңдерергә көч-куәт бирсен һәм шул яктан ярдәмче булсын. Ва акулю каули һаза ва астагфируллаһ ли ва ләкум.